Запорожец сала алам. И кызыл Запорожец алырга хыялландым инде мин. Минем хыял шул иде. Ә ничек булып чыкты? Каникулга теге балалар ял иткәндә бит инде без дә ял итәбез. Мин кайттым. Ознакайга минем бер дус кызым, менә шул училищеда укыган дус кызым Гүзәл кияүгә чыгам, туйга чакырды. Менә туйга чакырды, шул туйда мин таныштым. Ирем белән, Илдар белән, әйе. Һәм без 10 көн дигәндә өйләнештек. Абау. Белмим, ничек, менә мин аны әйтә алмыйм, мин кызык итеп йөртәләр аны хәзер теге биергә чыктың. Мин бик нык биергә яратам. Теге шуңа туйганчы биергә урын менә элек бит инде дискотекалар була иде клубларда. Ә анда инде сәгать 11-дә, 12-дә бетә иде инде авылда. Мин туймый идем. Менә мин, мин әйтәм, әгәр дә минем туем булса, мәсәлән, мин төне буе биер дип әйтә идем. Миңа шуңа көлеп әйтәләр хәзер, биергә чыктың бит инде син дип. Чынлап менә шулай кинәт кенә Илдарга 26 яшь, миңа 19 яшь, 20 тулмаган иде әле. Ул миңа тәкъдим итте дә, мин аны тәкъдим дип уйламадым да инде дөресрәге. Ул ничектер, ничек уйлыйсың, бергә яши алырбыз микән диде. Әйе. Мин әйтәм, әлбәттә. И шуның белән иртәгә паспортың белән кил әле ди. Паспорт белән килдем дә ЗАГСка кердек тә чыктык. Бетте менә шулай. Әти, әни. Ә мин кайтып әйттем, әнигә инде. Бит инде танышкан идек бер атна үтте бит инде безнең танышканга. Ну, 10 көндә. Ней кайттым мин, әнигә абый да шунда иде. Килеп кердем дә алар ашап утыра инде. Мин әйтәм, әни, ә мин кияүгә чыгам. Абый ничек теге каба башлаган ие, колагы төшеп китте гел теге, шаккатып инде. Ничек инде синең егетең бармыни ди абый әйтә. Мин әйтәм, бар, таныштым. Менә шулай әле ул вакытта чынлап та бәлки ни дә булмагандыр, минем апа да кияүдә түгел ие әле. Абый өйләнгән иде инде. Менә шулай итеп кинәт мин чиратсыз кереп кияүгә чыктым. Үкенмим. Бик яхшы без туры килдек. Билгеле инде башта бүтән гаиләдәге сыман дөрес ниләр булды инде теге. Ияләшү, әйе. Аннан балабыз туды, иң бәхетле көннәрнең берсе. Хәзер инде Искәндәрем, мә инде быел 32 тула, Аллаһы боерса, инде шундый, әйе. Ул да әйбәт кенә яшиләр, татар кызы Регина исемле, менә бик матур гына гаилә. Әле әлегә оныкларым юк.